без күптәннән дип әйтә алмыйм. Без укырга йөрибез мәдрәсәгә Шамил мәчетенә. Ә монда без менә килдек инде мәет чуарга өйрәнергә, күлмәкләрне кисәргә. Менә бик матур, бик җайлап, бөтенесен аңлатып безгә Гүзәл ханым бик доступно өйрәтә. Менә без аңа бик благодарны. Мин килдем, минем әнием карт. И әниемне үзем үз кулым белән җибәрергә Теләгегез бар. Теләгем бар. Бисмиллахи рахмани рахим. Кадерле дин кардәшләрем, дәресебезне дәвам итәбез. Кәфенләү тәртибе дигән. Ачабыз папкаларны һәм дә менә шул шпаргалкаларны ачып әзерләп куябыз. Дин кардәшләрем, менә хәзер моны карап китәбез. Иң беренче нәрсәдән башлыйбыз бу дәресне? Бу дәресне башлыйбыз. Без сезнең белән әзерләдек 10 метр марля, шулай бит, 10 метр марля әзерләдек. Һәм дә 10 метр бәс. Шулай бит барыбыз да. Безнең мәчеттә 10 метр марля, 10 метр бәзне менә кем җөриләр монда укырга, без аларны оптом алабыз һәм оптом әзерлибез. Э, рәхим итегез, килегез Иске Таш мәчеткә, менә дәресләр алабыз, бергә, бергә өйрәнәбез һәм бөтенебез менә монда бер-беребезгә кемгә кирәк кәфенлек тә кисәбез, дин кардәшләрем. Кемнеңдер үзе генә тора әбиләр, кемнеңдер киленнәр белән тора, малайлары белән тора. Алар инде хәзердән үк кисеп әзерләп, менә шул үзләре алган кәфенлекләрдән. Бу бик җүн була, дин кардәшләрем, шулай бит? Сез алдыгыз инде моны, әлхәмдүлилләһи. Аннан соң комплектлар да бар бездә, мәчетебездә. Менә ике губка, сабын, без моны дәрестә уздык сезнең белән. Перчаткалар, бахиллар һәм маска да бөтенесе менә монда куела. Бу безнең мәчетебездә дә сатыла, иншаллаһ, һәм Үзебез дә менә шуны бергә ясап китәбез. Без сезнең белән хәзер дәресне дәвам итәбез. Иң беренче 10 э, метр марляны алгач, мәет җуырга килгәч, 10 метр марляны алабыз да, дин кардәшләрем, нәрсә эшлибез? Тәнзилә, нәрсә эшлибез килгәч? Үлчибез. Килдек, менә килдем мәет җуырга. 10 метр марля дип әйтәләр, алабыз да аны үлчәп карыйбыз. 10 метрмы монда, юкмы? 10 метр булмаса, ул безгә сезнең белән җитми. Мәетне төшерергә кабергә, шулай бит? Әүвәле кулланганнар вафельный сөлге белән, чүпләмә дә дип әйтәләр, ә хәзер марля белән кулланабыз һәм марля кабердә кала, моны тартып алмыйбыз. Без сезнең белән алдык 10 метр марля, менә мин күрсәтәм, безнең инде әзерләр бар менә монда. 10 метр марляны өчәр метр, өчәр метр аерып-аерып куйдык. Тәнзилә ханым, кил монда. Менә мин сезгә күрсәтәм. Кабергә төшерә торган бауларны ничек ясыйбыз. Менә монда 3 метр марля. 3 метр марляны алабыз да, кара-каршы басабыз. Менә 3 метр менә монда, дин кардәшләрем. Ирләргә дә, хатын-кызларга да 3 метр. Матур итеп тарттык. Менә карыйбыз, өйрәнәбез, сез дә эшлисез аннан соң. Бергә китердек. Һәм тагын бер кат бергә китерәбез. Менә тагын бергә китердек. Һәм ул басып тора, мин җанына киләм, уртасын табабыз. Менә уртасын таптым. Менә шулай кашыны монда куям, уртага. Менә монда ручканы куеп тор әле. Әйе, кашыны куйдык. Уртаны таптык. Һәм уртага матур иттереп бөкләп киләбез. Кара-каршы бөкләп киләбез. Бинт ясыйбыз, төшерә торган бау. Менә матур итеп түгәрәкләсәгез дә була, дүрт читләп кисәгез дә була. Төрле без төрле эчә киләбез. Скорость бөтенебезнең төрле-төрле. Менә Тәнзилә әкренрәк килә, ул түгәрәкли, ә мин менә дүрт читләп бөкләп киләм. Менә кайчыга табан килдем. Менә уртасы. Бер. Мондый, мондый. Ну, өчне ясыйбыз. Өч метрдан ясадык. Тагын өч метрдан ясыйбыз. Шулай ук. Мин кардәшләрем, моны иде. Без инде монда шәкертләр белән бу дәресне узабыз. Бөтенесе эшләп карыйлар моны. Менә 3 метр. 3 метр. Бергә китердек. Тагын бергә китердек. Һәм ул басып тора, мин уртаны табам. Менә уртаны табарга кирәк. Уртаны таптым. Куйдым, кашыны куйдым уртага һәм бөкләп киләбез. Эчне ясыйбыз. Берсе куела Иң башына берсе куела э, корсак янына, уртага инде кешенең шулай бит. Берсе куела аяк э, эш җирдә була ул, дин кардәшләр. Менә мин дә булды ясап килдем. Ике булды. Хәзер тагын бер мешка ясыйбыз. Өч була болар, дин кардәшләрем, өчәү. Бисмилла рахмани рахим. Шуңа күрә килгәч үк 3 метр марляны тикшерәбез. Бәлкем, берәресе 3 метр, 10 метр алдым дигән дә, и нечаянно 1 метрын кисеп алган. Анда бәйрәм уздыра, аш сөзергәме, шулай бит, тәрәзәгә чебен кермәсен ди, форточкагамы, әбиләр шулай эшләп куялар. Килгәч үк без аны тикшерәбез, 3 метр булсын. Менә 3 метр тагын булды. Уртаны таптым, куйдым, тагын бөкләп киләм. Шулай бит? Бөтенегез моны эшләп карыйсыз. Бүген мин эшләп күрсәтәм. Иртәгә экзамен сез бирәсез. Менә бүген шәкертләрем матур итеп экзамен бирделәр. Мәет җудырлар. Бер-берсенә булыша-булыша, әлхәмдүлилләһ. Менә мин ясап бетердем. Нәрсәгә уртага кирәк? Төрлебез төрле скорость белән килә, шулай бит? Менә бер, ике, өч. Өч бау ясадык. Кабергә төшерә торган бөтенесе бер тигез. Хәзер сезнең белән нәрсә була, дин кардәшләрем? Лифафамы, изармы беренче кисәбез? Әйтегез әле, нәрсә? Лифафа. Лифафа ничек киселә, дин кардәшләрем? Бер метр калды, бу әле калмады, кирәк була. Менә шулай материалны алабыз да. И икәү бергә, менә Тәнзилә ханым белән кисәбез беренче кат. Беренче кат лифафа дип атала. Менә сезнең шпаргалкада язылган, шулай бит, беренче. Лифафа. Лифафа ничек киселә, дин кардәшләрем? Менә материалны алдык. Материалны алдык та, лифаф бергә китерәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Лифафа нинди буйда була? Берләштердек. Мәетнең башыннан, менә менә башы, һәм аягыннан, менә баш, ярты метр. Беренче каты ярты метр алына. Башыннан һәм аяк очыннан. Булды, карадыкмы? Аяк очыннан, әйе. Ярты метр. Менә бусы булды безнең лифафа. Икенчесе була безнең нәрсә? Изар. Кызлар әйтәсез, тиз-тиз эшләргә кирәк моны, тиз-тиз эшләргә. Икенчесе изар була. Шулай бит? Алдык материалны изар. Изарны нихәллек алабыз? Кызлар беләсез, сез уздыгыз аны. 30 сантиметр алабыз башыннан. Менә, 30 сантиметр башыннан мәеткә тидермисең. 30 сантиметр башыннан, 30 сантиметр аягыннан, 30 сантиметр от ноги. Менә, менә минем баш 30 сантиметр, әнең аягыннан тоже 30 сантиметр. Менә әз генә. Беренчесе булды ярты метр, икенчесе 30. Нәрсә өчен? Без исраф итмибез материалны. Аңладык? Икесе дә бер тигез дә булмый, ярты метр, ярты метр да булмый. 30 сантиметр була икенчесе. Булды, аңладык? Хәзер без сезнең белән кисәбез. Нәрсә? Күлмәк. Менә беренчесе лифафа, иза, любой материалдан. Өченчесе киселә обязательно күлмәк. Вдруг материалыгыз җитми или узкий булдымы? Җитер өчен, аккуратно, бөтенесе килеп торсын өчен кисәбез күлмәк. Күлмәк ничек киселә, дин кардәшләрем? Күлмәк, менә иң зур, лифафадан да, изардан да зур. Бер җире тегелмәгән. Менә бер каты гына бир миңа, бер каты гына. Бер генә кат. Менә карагыз әле, нинди озын. Менә бу күлмәк иң озын күлмәк була. Күрдегезме? Бер җире киселмәгән. Алайса дин кардәшләрем уртасына кисәләр дә куялар. Менә күлмәк. Күлмәк ничек алына буе? Күлмәкне алабыз. Мәетнең җилкәсеннән, менә җилкә. Вот плечо. Буен беттеме да, шулай бит? Менә, менә монда буен бетте. Менә болай ачып күрсәтәм алайса. Менә моннан, менә шуннан алабыз. Һәм аяк башына хәтлек, менә аяк. Аяк монда бетте. Һәм 10 сантиметр өстибез. Менә бу 10 сантиметрны, дин кардәшләрем, онытмагыз бер кайчан да. Нәрсәгә кирәк бу 10 сантиметр? Әлбәттә, хатын-кызга тубыкка хәтлек булырга тиеш күлмәк, шулай бит? Менә монда хәтлек. Менә шул 10 сантиметр безнең мәетнең күкрәгенә дә китә. Шулай бит? Корсагы булса корсагына да, на бедра, бөтен җиргә китә дә, һәм менә шул 10 сантиметр менә шулай килә дә урнаша. Аңладык? 10 сантиметр. Буе алабыз 10 сантиметр моннан от плеча до ног и плюс еще 10 сантиметров. Бусы для русскоязычных. Ага, аңладык? Все, длину определились. Хәзер ширина. Ширина төрлебез төрлечә. Кемдер стройный, кемдер полненький, кемнең животик, кемнеңдер плечи. Ирләргә плечи. Шулай бит алабыз торс. Хатын-кызларның может быть животик, может быть бедра. По бедрам иң калын җиреннән үлчибез. И менә бу мәетнең, например, иң калын җире булды груди. Вот груди, менә монда. Видите, у нее груди, а может быть даже и бедра. Хәзер мин киңлеген алам, нихәлек, мәетнең үлчәргә, можно безнең сантиметр да бар, кәфенлек белән үлчәсәк тә була. 10 сантиметр калын җиреннән уң якка. 10 сантиметр суң якка. Аңладык? Әйе. Или же бедра, если широкие, значит, поставим кафель на бедра. 10 сантиметров от бедра сюда, 10 сантиметров от бедра в другую сторону. Аңладык, кызлар? Это для русскоязычных. Длина от шеи до пяток плюс 10 сантиметров длиннее. Ширина от самого широкого места направо 10 и налево 10 сантиметров. Понятно, да, девочки? Для чего? Для того, чтобы когда оденем платье, ике ягы да ябылсын. Менә, менә куеп карыйк әле. Менә бу куеп кына карыйбыз, просто показываю. Менә бу мәеткә, алданрак ал, үзеңә тарт бераз генә. Менә бу э, безнең ниебез булды. Пример, менә 10 сантиметр алабыз монда, 10 сантиметр монда. Вот. Вот, менә бу 2, 10, 10 сантиметр. Или от бедра, если возьмем, тоже 10, 10. Ике якка да. И 10 сантиметр монда, аягына. Все. Менә шулай алына дин кардәшләрем күлмәге. Киңлеге. Озынлыгын да белдек, киңлеген дә белдек. Менә кистек. Күлмәкне кистек. Булды. Хәзер тагын нәрсә кисәбез? Күкрәкчә. Әүвәле әбиләр күкрәкчәне менә шулай гына ясаганнар. Күкрәк ябылган. Хатын-кызның күкрәге ябык булырга тиеш. Шулай бит? Менә шундый гына чүпрәк бар ие, әбиләрнең барам, шулай бит, Илсөяр? Менә белә ул. Ие, менә шундый гына ясап куйганнар. Ләкин хәзерге заманда материаллар күп. И безне уже өйрәтәләр күкрәкчәне менә шулай зур иттереп ясарга хатын-кызга. Менә зур иттереп. Менә икенчесе, дүртенчесе булды безнең күкрәкчә. Хатын-кызның менә полтора метра. Менә кулымнан алып, менә монда бер метр, шулай бит. И еще. Күкрәкчә, киләле монда. Хатын-кызга күкрәкчә ничек булырга кирәк? Менә шулай куйдык. Муеннан алып, менә моннан плечодан алып, кул беткәнчәк. Вот, күкрәкчә. Һәм дә ябыла суң яктан, суң ягы синең. Менә суң ягы, менә суң ягы и уң ягы. Менә күкрәк менә шулай ябылды. Шулай бит, аңладыкмы? Менә булды. Менә бу күкрәкчә хатын-кызга. Күкрәкчәнең киңлеге полтора метра, полтора, ә озынлыгы кул буе. Менә кулы нихәтлек до конца кисти. Вот менә шуның хәтлек алына. Бу безнең манекенга ясалган инде, иншалла. Тәнзилә ханым бераз кечерәк манекен. Иншалла. И яулык. Яулыкны ничек ясыйбыз? Яулык инде менә шарф кебек. Тәнзилә ханым кил монда. Менә яулык. Шул 10 метрдан чыга. Менә яулыкны кидергәч, шарф. Яулыкны кидердек анарга, шулай бит. И менә башта кулны куябыз, суң ягын ябам мәетнең. Аннан соң кулымны куйдым, уң ягын ябам. Менә шулай култык асларына тыгам. Күрдегез? И шунардан соң күкрәкчә. Менә күкрәкчә булды безнең. Күкрәкчә белән менә шулай иттереп ябабыз. Суң ягын, уң ягын. Бу күкрәкчә безнең чәчләрен дә җыйды. Күлмәкләре кулларын да бергә китерде. Яулыкны да җыйды. Күкрәкчә самый последний булды. Менә шулай бик матур була иншалла. Субханалла. Күкрәкчәне аңладык. Поняли, да? Ни в коем случае вот этот конец вот так, урысча сөйләм булсын, не заворачивается. Китапта можете посмотреть, Мәет йолалары Камиль Самигуллина специально пишет вот так, не обворачивать муенны. Менә шулай гына җиңел генә ябабыз. Менә шулай җаптык. Һәм ике култык астына гына тыгабыз мәетне. Все. Менә шулай гына була. Аңладык? Пожалуйста, моны дөрес иттереп эшләгез. Булды ошибкалар. Әлхәмдүлилләһ. Менә арты да ябык була. Ябык, барсы да әйбәт шулай бит. Алды да ябык була, и чәчләр дә ябык, бер нәрсә чыкмый. Если мәетнең чәче булса, менә күлмәкне кидердек, чәчне күлмәк өстенә салабыз. Күлмәк өстенә. Ялан тәнгә түгел, күлмәк өстенә. Менә шулай булды. Рәхмәт, Аллаһ рәхмәте булсын. Хатын-кызга менә шул әйберләрне ясыйбыз. Кәфенне кискәндә менә шул әйберләр ясала. Менә бу булды инде минем шарф, яулык. Өч почмаклы яулык булмый. Бусы булды күкрәкчә, лифафа, изар күлмәк. Һәм дә ирләргә менә шул без ясыйбыз әле тагын. Менә кечкенә генә бер шундый материал алабыз да. Монысы инде безнең нәрсә була? Чалма. Чалма кебек ясыйбыз, ләкин чалманы без ясыйбыз. Кемгә кирәк? Хәзрәтләр, ирләр жуганда үзләре аны куялар инде. Менә шулай озынча матур гына ясап куябыз да. Ирләр үзләре уйлыйлар, кирәкме? Илдус куйганыгыз бармы? Юк. Куймыйсыз. Кайбер хәзрәтләр куялар, куялар. Үзләре беләләрдер, но без ясап куябыз. Хатын-кызлар кичкырын кискәндә кәфенлек, без аны ясап куябыз. Һәм дә безнең әле тагын бер материал кала. Менә шул 10 метрдан. Менә бу 10 метрдан калган. Менә бөтен әйбер мин сезгә күрсәттем. Менә мондый нидә кала әле материал. Аны без менә шулай бөкләп куябыз да, мәетне алып салганда, күтәреп салырга сала торган бау. 10 метрдан бөтен әйбер чыга. Менә кәфенлектән хатын-кызга. Әйе, менә шулай матур иттереп астына тагабыз да, и бәйләп күтәреп салабыз. Калаш, дива, калашадан диванга салабыз, иншалла. Менә бу булды безнең кәфенлек. Э, астарны менә әйтәләр әле, мин астар оныттым диләр. 10 метр марледан 1 э, метрыбыз калды, шулай бит? 10 метр иде безнең марле. 3 метр, 3 метр төшерә торганнарны ясадык та, һәм дә менә бу 1 метры астар була. Бот арасына куябыз ирләргә дә, хатын-кызларга да. Кем әйтә, ыштан ди инде аны. Ну, без әйтәбез, астар, аста булгач, прокладка инде. И бот арасына куела торган әйбер, иншалла. Мин хәзер сезгә күрсәтәм, ничек җыябыз, ничек киендерәбез, барысын да карап торасыз үзегез. Өйрәндем, альхамдулилла, майдюрга өйрәндем. Әле практикада кулланганыгыз бармы? Бар, бар, бар. Җырдым. И мәчеттә анда җурдык, и квартирага кердек, җурдык. Бик әйбәт, альхамдулилла. А я считаю, что мы обязательно должны все ходить в мечеть. Мы же мусульмане. Вот я сюда начала ходить, вот мы пятый урок приходим, я очень много здесь узнала. А это все вот навыки ему уже даже можно применить в жизни. Бисмиллахиррахманиррахим. Монда ир кешеләр дә килсә бик яхшы була. Менә өйрәнергә килсеннәр, барыгыз да килегез. Менә бу сюжетны кем караган? Һәрбер ир кеше, мөселман кеше белергә тиеш, ничек юарга. Любой җиргә баргач, аннары шулай юарга кирәк була.